Симфониялар кирәк түгел миңа, үз ата-бабаң моңы булганда. Әнкәемнең күкрәгенә ябышып, шыпыр-шыпыр сөтен эчкәндә. Шунда кергән ул моң, шунда туган, яңа гына сызлып ай туганда. Шул моң дәва йөрәкләргә, шул моң нинди хәсрәт чиксәңдә. Шул моң рәхәт бирә җанга, ятың җитеп килсә дә сиксәнгә. Алтын көмеш кадерен белмәдем мин. Кургаш, бакыр, миңа бар да бер. Минем өчен кеше кыйммәт булды. Кеше җаны, кеше кадере булды зур. Иң югары баскычларга куйдым аны. Курыктым авыр сүз аңа әйтергә. Кеше күңелен ярыймы соң рәнҗетергә. Кеше кадерен кирәк белергә. Җаным сөйгән, азигым һәм туганнарым киттеләр дус ишләрем ярсытып. Кара җиргә кереп, күккә очтылар, япа бер ялгызым калдырып. Исләремә төшә һәр көн, минут саен сагынам азигымны, дусларны. Шуңа күрә күңелем һаман моңлы, җырларым да шуңа моңлыдыр. Минем кебек моңлы сагынучылар күптер әле, күптер дөньяда. Тормыш яме безне сөендерә, яшик, тынычлык теләп дөнья.